Октябрь кишләре хәерле булсын, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулгыннары телевидениесе һәр вакыттагыча бүген җомга кичендә атна информацион программасын карарга чакыра. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли. Бүгенге чыгарылышта агросәнәгать комплексы профсоюзлары хезмәткәрләре 5 еллык хезмәтләренә нәтиҗә ясады. Әй шофер рульны тоттуры. Октябрьнең соңгы якшәмбесе автомобиль транспорты көне. Татарстанның атказанган төзүчесе Фәргат Нәбиуллин истәлегенә ачык көрәш турнирында иң көчлеләрне барладылар. Бу атнада Саба районы хакимиятенең актлар залында Россия Федерациясы агросәнәгать комплексы хезмәткәрләре һөнәр берлекләренең Татарстан Республикасы Саба районы оешмасының хисап сайлау конференциясы булып узды. Конференцияда узган 5 еллыкка нәтиҗә ясалды һәм алга бурычлар куелды. Саба районы агропромышленность комплексы хезмәткәрләренең районда 17 җирле оешмасы эшләп килә һәм аларда 1686 кеше әгъза булып тора. Конференция эшендә Россия Федерациясы агропромышленность комплексы хезмәткәрләре һөнәр берлегенең Татарстан Республика оешмасы рәисе Фәрида Гарифуллина һәм район авыл хуҗалыгы азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин катнашты. Район агропромышленность комплексы хезмәткәрләре профсоюзы җитәкчесе Гөлназ Ямаҗанова узган 5 елгы эшчәнлек нәтиҗәләре белән таныштырып чыгыш ясады. Ул үз чыгышында хезмәт хакларын арттыру кирәклеген, кадрлар җитешмәүнең дә шуңа бәйле булуын әйтте. Профсоюзда член булып торучы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең ташламалы шартларда, санаторийларда ял итү мөмкинлегенә файдаланучылар арта баруы билгеләп үтелде. Хезмәтне тиешенчә оештыру, эшчеләрнең сәламәтлеген саклау, производствода имгәнүчеләрне булдырмау, товар җитештерүчеләрнең оешма, предприятие, профсоюз комитетларының уртак иң мөһим бурычларының берсе булып кала. Шулай ук техника паркларында, мастерскойларда, фермаларда хезмәтне саклауга һәм тиешле эш шартлары тудыруга да профсоюз активистлары тарафыннан зур әһәмият бирелергә тиеш диде докладчы. Конференцияда катнашкан Россия Федерациясы агропромышленность комплексы хезмәткәрләре һөнәр берлегенең Татарстан Республикасы оешмасы рәисе Фәрида Гарифуллина Саба районындагы коллегаларының эшчәнлегенә югары бәя бирде. Республика профсоюзларының авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бергәлектә эш алып баруларын, хезмәт кешесен борчыган мәсьәләләрне бергәләп хәл итүләрен ассызыклады. Мен әйтер идем, Саба районы профсоюз оешмасы үзенең председателе Гөлназ Равильевна белән уңышлыгына эшләп килә. Алда булган матур традицияләрне алып баралар, эш оештырылган. Ул райком профсоюз аппаратында үзегенә булуга карамастан бик әйбәт итеп эшне оештыра белә. Аңа монда инде ярдәмчеләр урыннардагы башлангыч оешма вәкилләре, аның рәисләре, алар барысы да әйтергә кирәк уңышлыгына эшләп киләләр шушы юнәлештә. Бу юнәлештә бөтен мөмкинчелекләр тудырылган. Авыл хуҗалыгы министрлыгы белән без бик нык элемтәдә эшлибез. Министрлыкта эшләүчеләр аның министрыбыз. Профсоюзны борчыган бөтен мәсьәләләрне бик яхшы белә. Без аның белән һәр даим очрашып торабыз. Бигрәк тә бүгенге көндә хезмәткә түләү мәсьәләләре, хезмәтне саклау мәсьәләләре игътибар үзәгендә тора. Шуңа күрә без уртак тел табып эшлибез, бер юнәлештә эшлибез. Конференцияда җаваплыгы шикләнгән Локос Саба җәмгыяте бухгалтеры, беренчел профсоюз оешмасы рәисе, ревизия комиссиясе вәкиле Ләйсән Габсаттарова чыгыш ясады. Менә безнең хуҗалыкта эшли Туктар, Мәртин, Сабабаш, Килдебәк, Орташтан да килеп эшлиләр. Менә шушы хезмәткәрләр, безнең барлыгы 29 хезмәткәр эш куя. Алар барысы да шушы профсоюз составында члены профсоюзы дип әйтим инде торалар. Менә шуларның барысының да берлектә. Аңа инде профсоюз эшчәнлеген мин үзем инде әле яңа танышып килсәм дәген, мин үзем бу оешмада 6нчы елымны эшлим. Шу эшкә килгәннән шул профсоюз председателе итеп куйдылар. Шуннан соң шул эш дәрәҗәсе, эш күрсәткеч, эш барышы белән таныша башлап, менә бүгенге көнгә хәзер Гөлназ Равильевна белән иң эшлибез. Сорауларны аннан сорауларга җавапны бөтенесен аңлатып эшләп барабыз. Саба районының профсоюзлык эшчәнлегендә 17 оешма тора. Шулардан арасында 1686 кеше авыл профсоюзының членнары булып торалар. Аларга инде шул отчетта әйтелеп киткәнчә инде профсоюз акчасыннан менә юбилейларны котлау
шуннан соң яңа ел бүләкләре, төрле бәйрәмнәрдә бүләкләү, уңыш бәйрәмнәре уздыру, 23 февраль, 8 мартларга бүләкләр оештыру, төрле спорт чаралары, менә бу ел гаилә елы уңаеннан менә ел азагына тагын мероприятиялар оештырылачак дип барыла инде. Оешмаларда гаиләләре белән эшләгән барларга дип әйтим мен инде, яңадан аларны котлап китү күздә каралачак диде, менә әле генә яңадан планга кертелгән мероприятие булып тора диде инде. Теге үзебезнең оешма эшендә дип әйтәсем килә инде. Профсоюз тарафыннан. Саба районы агропромышленность комплексы хезмәткәрләренең профсоюз комитеты эшчәнлегенә Балташтагы коллегалары да югарын бәя бирделәр. Аның җитәкчесе Марина Ишмурзина Гөлназ Нигъмәтҗановага үзенең бүләген тапшырды. Конференцияда катнашучылар алдагы 5 елга да районның агропромышленность комплексы хезмәткәрләренең профсоюз комитеты рәисе итеп Гөлназ Нигъмәтҗанованы сайладылар. Алдынгыларга республика АПК комитетыннан рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бүген Саба аграр көллияте базасында хезмәт кешесен данлыйбыз дигән исем астында узучы яшь комбайнчыларның 16-нчы республика бәйгесе башланды. Конкурс 2 көн үтә, районнардан килгән иң белемле яшь комбайн йөртүчеләр бүген үзләрен теоретик өлештә тест мәсьәләләрен чишүдә, гамәли өлештә ашлык суктыручы комбайн агрегатларының төзексезлеген ачыклап, аларны кило буенча осталыкларын күрсәтте. Бәйгедән соң алар районыбызның матур урыннарында экскурсиядә булдылар. Иртәгә конкурс җиңүчеләрен тәбрикләү тантанасы үтәчәк. Бу атнада автомобиль транспорты хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Армый, талмый, көн дими, ачы буран, кар, яңгыр һәм бузлавык дими, һәр вакыт игелекле хезмәттә юлда алар. Саба Трак коммуналь хуҗалыгы предприятиесендә эшләүче Раил Гыймадиев шофер һөнәренә чын мәгънәсендә бирелгән кеше. Куйган бурычны бернинди авырлыкларына да карамыйча җиренә җиткереп башкара. Раилның руль артындагы бер көне белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Саба урамнарында бик зур кызыл КАМАЗ автомашинасын көн сайын, хәтта көненә берничә тапкыр күрергә була. Саба Трак коммуналь хуҗалыгы шоферы Раил Гыймадиев иярлый аны. Кешеләр йокыларыннан торып урамга чыкканчы, ул инде урам асфальтларын юып, чистартып куя. Көне төрле шулай, иртә баштан чыгып, менә кеше йөри башлаганчы урамнар буш вакытта жудырып чистартып чыгабыз инде урамнарны, чырактарны инде. Элеккерәк вакытларда чәчәкләр бар инде безнең, әйбәт агачларга су сибәйек инде. Шундый эшләр. Раил коммуналь хуҗалыкта 2011 елдан бирле хезмәт итә. Төрле эшләр башкара ул. 6 ел элек шушы КАМАЗ кайткач, рульне аңа бирәләр. Ата дип теге төрле вакытта бар, яңа машина подвозить итмәйин ул барбер. Әле бу бит моңа 5 кенә ел, 6 ел. Әле Карап торасың, чистартып торасың инде. Булай инде, шунсыз булмый бит инде. Юрга кирәк көн сайын. Юлмасаң, шул каткан пычрагы кыйлып калган сибергән җиргә. Машинасы гөрләп эшләп торганда, бер ни дә куркытмый егетне. Җәен дә, кышын да эштә ул. КАМАЗ белән кыш көне алдына көрәк куела моның. Артка кыдыем, аңа бызлаука сибрәтелгән высыпка дип аталган шул тияле. Бызлау атында шуны сибәбез инде, шатларга. Шул алда көрәк куела инде. Бу бишкесе алдына батыладан. Шул кыш көне кар күрибез. Бу атнаның якшәмбесендә шоферлар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Юлда йөрүче, кырыш атны иярләүчеләргә бары тик изге теләкләр генә. Раилның да хезмәттәшләренә әйтер сүзләре бар. Хезмәттәшләр, сезне котлыйм шушы якынлашып килүче бәйрәмебез белән. Сезгә самый главный беренче саулык, сәламәтлек. Авыру бирмәсен Ходай. Сәламәтлек булса, барсында эшләп була. Балаларыгызда тынычлык, саулык, шул теләк. Трак коммуналь хуҗалыгында эшләүче шоферларның хезмәте иң беренче чиратта көн күреш хезмәте күрсәтүгә бәйле. Һәр эш көне, сәгате, минуты белән башкарылырга тиеш. Соңга калырга һич кенә дә ярамый. Хуҗалык җитәкчесе аларның һәммәсенә дә зур рәхмәтле. Монда инде бөтенесен мактап, телгә ала торган, аерымына бөтенесен әйтеп бетереп булмый. Аерым әйткәндә, безнең инде ул яшьтәге абыйлар, Шәмсу Вәлиев, Әнәс абый, Казимир Дамир абый, Давлиев Сәйдәш, Казиев Шамил, аннары инде Гыймадиев Раил, Султанов Алмаз, Тимербаев Мәлит абыйлар һәм башкалар бөтен сүзләрен шәрнамыз белән башкаралар. Хөрмәтле шоферларыбызны инде шушы профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрик итәм.
Аларга инде гаиләләрендә исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаилә тигезлеге, исән-сау, хәвеф-хәтәрсез юлларда йөрергә, машиналар һәрвакыт төзек булып, аларга бик зур рәхмәт үзләренең хезмәтләре өчен. Бүген 25 октябрь рәссамнар көне буларак билгеләп үтелә. Иҗади берләшмәләр рәссамнар көнен 20 гасырның күренекле вәкиле Пабло Пикассо туган көнне билгеләргә тәкъдим итәләр. Саба балалар сәнгать мәктәбендә укучы яшь рәссамнар һәм аларның остазлары белән сезне дә таныштырырбыз. Рәссам һөнәренең 1000 еллык тарихы бар. Борынгы Мисырда рәсем ясаучылар бик зур хөрмәткә ия кешеләр булып саналганнар. Гадәттә без 7 төп төс белән эш итәбез. Әмма рәссамнар һәр төснең 50гә кадәр төсмерен тоя икән. Саба балалар сәнгать мәктәбе укытучылары Гүзәл Газизова һәм Эльвира Галиева үзләренең укучыларын кечкенәдән үк матурлык һәм искиткеч төсләр дөньясына җитәкләп алып керәләр. Төсле фломастерлар, карандашлар, буяуларны һәр бала ярата. Үз куллары белән ясаган һәр рәсемне мөгъҗиза кебек кабул итә. Гомумән, рәсем ясау бала чакта һәрберебезнең яраткан шөгыле ул. Рәсем сәнгате укытучысы Гүзәл Газизова янына килгән һәр бала иң элек матур төсләргә гашык була. Аннары рәсем ясау эшенең башка нечкәлекләрен әкренләп өйрәнә башлыйлар. Укытучы апаларына бала күңелендәге һәрбер хис бик тә таныш. Түбән Кама шәһәрендә туып үскән кыз да кайчандыр алар кебек кулына беренче мәртәбә каләм, буяулар алган. Аннары хыяланы рәссамнар әзерләүче уку йортына да алып килгән. Безнең мәктәптә укытучыбыз бар, үзебезнең класс җитәкчебез. Ул бик матур рәсем ясыйсың икән, сиңа аны дәвам итәргә кирәк дип әйтте. Шуннан соң уйлап торып, өйдә дә киңәшләшеп, әти-әни белән укый башладым. Безнең группа, менә экспериментальная группа дип аталай, безгә анда рәсем дә керде, и прикладное искусство бергә. Бездән соң уже алар аерым өйрәнделәр. Аерым группа, например, бер группа рәсем генә өйрәнә, бер группа прикладное искусство өйрәнә. Ә безнеке экспериментальный буларак, без бүтән әйберне әзәзләп барсын да өйрәнеп килдек. Башта рәсем ясап, аннары менә кул эшләре бит анда төрлесе бар. Шигүлү дә бар, мозаикалар бар, аннары вышивкалар ясау, аннары кружевоплетение дигән әйбер бар. Менә шуларны барсын да һәрбер аерым укытучы безгә аерым өйрәтте. Балаларны һәм сәнгатьне яраткан укытучы 2011 елда Саба балалар сәнгать мәктәбендә эшли башлый. Укучылары да Гүзәл апаларының һәр сүзен тыңлап, ак кәгазьгә беренче рәсемнәрен төшерәләр, төсләрнең үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Шул арада рәсемнәрдән күргәзмә дә ясап куялар. Башта раскраскалар ясадым, аннары Гүзәл апа белән ясый башладым. Мин күбрәк яратам урманларны ясарга. Гүзәл апа белән рәхәтрәк. Если башта задум итмәсәм, уйлап бетермәсәм, карап ясыйм, уйлап бетерсәм, карап ясамыйм. Күңелдәге рәссамлыкны, матурлыкка соклануны, аны кәгазьгә күчерәсе килү хисен бернинди тормыш мәшәкатьләре дә юкка чыгара алмый. Гүзәл Рауил кызы да һәр көнне яраткан шөгыленә вакыт бүлүне максат итеп куя. Төрлесе бар, сәләтле дә балалар бик күренә. Бар, кемгә авырдан бирелә рәсем ясау. Аларның үзләренең теләкләре белән килгәч, алар бик теләп эшлиләр. Өйрәнәселәре килеп эшлиләр алар. Иң баштан без менә рәсемне ничек дөрес итеп аны биткә ясауны өйрәнәбез. Ничек менә кечкенәме ул, зурмы ул, компоновка дип атала инде ул, компоновканы үтәбез. Аннары ничек дөрес итеп аны ясарга. Иң башыннан ахырына кадәр. Приемы изобразительного искусства. Балалар белән көне буе без балалар белән рәсем ясыйбыз. Но барыбер үзем өчен мин вакыт табам рәсем ясарга. Рәсем ясарга да бик кул эшләрен дә бик яратам. Өйдә үземә аерым вакыт мин калдырам рәсем ясарга. Күбрәк табигатьне яратам, хайваннарны, кошларны, шундай әйберләрне күбрәк яратам ясарга. Гүзәлнең хезмәттәше Эльвира Галиева исә Лениногорск районында туып үсә һәм укытучылары да бик көчле булып, рәссам һөнәренә чын күңелдән гашык була. Балачактан мин Лениногорск шәһәрендә художественный мәктәбендә йөрдем. Шулай ук балачактан ук инде хыялландым рәсем ясап, укытучы булырга рәсем буенча инде. Мин үзем тумышым белән Лениногорск шәһәреннән булам.
2005 елда Қазан училищесін тамамлап, хөнәрем буенча художник-оформитель булдым. Анар инде югары уку йортына кірдім. Қазан федераль дәүләт университетін искусствоведение бүлеген тамамладым. Эльвира рәсем, кул эшләреннән башка яшәүне күз алдына да китерми. Әле генә рәсем ясаса, ул арада бакча, ишек алды өчен фигуралар ясый, татар курчаклары иҗат итә. Рәсем ясауга, кул эшләренә сәләтле балаларга осталыкларын арттырырга ярдәм итә. Мин инде барсын да яратам. Буяу булса, буяу белән бик рәхәтләнеп буйым инде. Балачактан курчакларга кием тегергә яратадырым. Шул инде минем хобби булып әйләнде менә шушы курчакларны тегәм инде, выставкаларга барам. Мин инде талантлы балаларны беренче дәрестән күреп алам. Барандай балалар бик күп. Алар белән инде нык итеп эшләргә тырышабыз. Эльвира Раиф кызы балаларны рәсем ясау серләренә өйрәтә. Шул ук вакытта әвәләү, лепка белән шөгыльләнүгә дә күчәләр. Сынлы сәнгать белән дә танышалар. Дәресләр барган сайын балаларның осталыгы да арта бара. Алар инде төсләрне тоеп, аңлап, эш итә башлыйлар. Мин бик каты яратам рәсем ясарга. Мин саф второго класса йөри башладым. Мин рәсем ясарга да лепка белән дә бик каты яратам. Эльвира Раифовна икесендә безне әйбәтләп өйрәтте. Пластинларда да, краскаларда бик матур ясарга. Миңа ошый рәсем ясарга. Миңа үземә дә ясарга да яшый, апаем да ясый. Буш вакытта бөтен гаилә белән рәсем ясыйбыз. Художникларның картиналары матур, Эльвира Раифовна үзе ясаган әйберләре бик матур. Саба балалар сәнгать мәктәбенең рәсем сәнгате бүлегендә 80-гә якын бала белем ала. 8 ел уку дәвамында алар бу төр сәнгатьнең барлык нечкәлекләрен өйрәнәләр, осталыкларын камилләштерәләр. Oradan бик сирәкләре генә рәсем сәнгате белән хезмәт юлларын, эшчәнлекләрен, тормышларын бәйләр. Ләкин матурлыкны ярату, аны үз кулларың белән булдыруга омтылыш алар белән гел янәшә булыр. Районыбызда бер-берсен хөрмәт итеп, пар канатлы булып яшәүче үрнәк гаиләләр бихисап. Озак еллар бергә бер сукмактан атлап, тормышның ачысын-төшесен бергә иңнәрдә күтәреп, шатлыкларны уртак итеп яши белү үзе зур бәхет. Шул ук вакытта зур хезмәттә. Улы Шыңар авылында яшәүче Рауил абый һәм Донъя Хаҗиевлар да инде менә 66 ел гаилә йөген бергә тарта. Һәм бүген алар бәхетле әти-әни һәм әби-бабай. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме өлкәннәрнең тормыш көнкүреше белән танышып кайтты. Сюжетыбыз Россиядә игълан ителгән гаилә елы һәм 28 октябрьдә билгеләп үтеләчәк халыкара әби-бабайлар көне уңаеннан әзерләнде. Рауил абый белән Донъя апа Улы Шыңар авылының иң өлкән пары. Гаилә кырып яшәүләренә 66 ел булса да, алар әле бүген дә гаилә җылысын саклап, бер-берсенә ягымлы караш бүләк итеп, икесе бер сүздә булып, бер-берсенә авыр сүз әйтми генә булганына шөкер итеп, тыйнак кына Аллаһы Тәгалә биргән гомер йомгагын сүтәләр. 1959 елның августында кавыша алар. Субханалла, бүген гаилә башлыгына 91, Донъя апага 88 яшь. Хәрәкәтләре дә җиңел, ит йөрәсендәге бөтен эшләрне дә бергәләп башкаралар. Яшьлекләрен табышкан, кавышкан вакытларында бүгенгедәй хәтерлиләр. Донъя апа тумышы белән югары Симет авылыннан, Рауил абый Шыңарда туып үскән. 3 ел Үзбәкстан якларында хезмәт иткән. Армиядан кайткач, ике Шыңардан колхоз илән калган булган. Ике Шыңардан 20 кеше җибәрделәр инде. Шунда турып кисәргә, агачны бергә бәйтергә. Симеткә җибәрделәр сезне. Курм эшләп өчен. Шунда туры килгәндә, Аллаһга. Узак йөрдегезме соң? Очрашып. 3-4 ел булды ахыры. 66 елны. Узган икән. Көн санап барганда, менә тату булганбыз инде шул. Җидене бетерүгә алма бакчасына эшкә кирдек. Анда җаным кичилек карлыганнар җыйдык, Викторияләр җыйдык. Анда эш күбие бия бакчасыннан бия электегенмен биясе буладыр бит. Шул биядән унар киянтә су сибә торганы шул карлыганнарга алма бакчасына Викторияләргә. Ондагы күңеллелек, Аннары әни авыртты безнең. Безнең абыйны алып 32 елгы безнең абыйны алып киттеләр Фызылга.
Апай 29-нчы елгы аны да алып киттеләр ФЗОга. Әни авырта. Хәзер минем иптәшләрем бөтенесе кайсы Магнитогорскка, кайсы Казанга бөтенесе китеп беттеләр име. Әни мин генә калам бит инде авылда дидем. Кызым мине ташлап син китәсеңме диде. Шуннан мин авылда калдым шулай итеп. Аннары кыш көн инде ашлык сис тарттык инде авылда. Симәнәгә шулай итеп эшләдек инде. Аннары шул кич утыруларга йөридерик инде. Лагыйлар шундый күңелле инде. Анда җыр, бию, гармон. Төннәр буе бүген бер кешедә утырырык, бер кешедә. Безнең заман бик матур булды ул. Аннары җәй көне уен. 3-4 җирдә уен буладыр. Күңелле инде, күңелле. Аннары безнең әти дә сугыштан кайтты, Аллага шөкер. Бабай килә инде, һаман минем җаңа килә инде, килә. Бу яшь вакытта. Яшь вакытта, уеннарга килә инде. Минем җиргән җегет тә бар әле. Ул әйтә икән инде, кызларга ышанмыйм мин моннан соң дип. Шулай итеп бабайны ышатканмындыр инде. Насип булган. Гармоннар белән, кашубкалар җигеп, 4 ат белән мин алмага килде. Анда Симетнең бөтен кешесе кайсы бакчадан карый, кайсы урамга чыкты, мине узаталар. Аның энесе бар, Рифкат исемле, гармончы. Менә шул гармонны сызып, тырып, җиппәреп, авылдан чыгып киттек име. Күңелле вакыт. Шулай итеп кайтып кирдек Шыңарга. Икесе дә колхозда озак еллар төрле эшләрдә эшләп лаеклы ялга чыгалар. Гаиләсен туендыру өчен Раул абый итек басу белән дә шөгыльләнгән. Берсеннән берсе уңган 4 кызга һәм 1 улга гомер биргәннәр. Кызлары һәр кайсы тормышта үз урыннарын тапкан. Кеше уллары Илфар үз янәшәләрендә. Балаларны үстердек инде, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Берседән башка ни китермәделәр инде, кайгы китермәделәр. Тату булдылар җаннарым. Казанга китеп эшкә урнашты. Олы кызым Фидания яным тегүче булды. Әле һаманда пенсиягә чыкса да, әле һаманда тегү тегә җаныкаем. Һаманда эшлиләр. Кайда торасың анысы? Казанда. Теләшәгә матур итеп ис алдылар кызым. Күрәчәгең булса менә аларныкыда. Безнекеннән дә артык инде. Әле өлкәннәр көненә безне чакырдылар. Кунак булып кайттык. Тулы балачага, өстәл тулы ризык. Сөенеп кайттык. Икенче кызым Гүзәлия дә кайтты. Ул пешергән өстәл тутырып ризык. Яныкаем уста. Тагын инде бәләкәй кызым да теләсә дә бит инде минем. Алсу исемле төпчек кызлары сәнгать юлыннан киткән. Башта Түбән Кама театрында, аннан соң тормыш иптәше Олег белән Галиәскәр Камал театрына кайтып эшлиләр. Бүген ул дин юлында. Дания апа бик уңган, пөхтә хуҗабикә. Әле бүген дә йорттагы тәртипкә, матурлыкка исен китәрлек. Ул өйдә үсүче гөл чәчәкләрнең исәбе хисабы юк. Алары да берсеннән берсе матур. Әнә шул матурлык, самимилек аның күңелендә матур, гади һәм ачык итә. Көннәрен, гөлләрен тәрбияләп, 5 вакыт намаз укып, Аллаһы Тәгаләгә сыенып, тауык бикәләре белән әвәрә килеп үткәрә ул. Күңеле дә шигъри җанлы аның. Аллаһыма рәхмәт укый. Каршы алам һәр көн таңнарны. Бәхетлемен үз күзләрем белән күрүемә якты дөньяны. Зәңгәр күктән безне сөендереп, Кыяш сипсә жылы нурларын. Бәхетлемен шушы минут мизгелләрдә тоям кебек әнкәм назларын. Чишмә якын су буенда тыңлыймын мин аның тавышын. Иман нуры истәп күңелләргә яңгыраган азан тавышын. Раул бабай да тик утырмый. Узак еллар хуҗалыгында ат асраган. Бүген куяннар үстерә. Аларны улы Илфар белән бергәләп тәрбиялиләр. Әле һаман да балыкка йөри. Бик күңелле. Бөтен дөньяны онытып утырасың монда.
Менә ничәшәр балык алып кайтасың соң баргансың? Төрлечә була, буш кайткан көннәрдә була инде. Шулай була, булмаса юк дип төшәсең инде. Бер гадәттән гайш. Күбрәк нинди балыклар тотасың инде? Нинди балыклар yüзә сезнең елгаларда? Бездә монда төрле балык бар инде. Шуксан да бар, алабуга да бар, тарык да бар. Шабаклар, төрле вак балыклар да күп инде, аларның исемнәрендә безнең койсаларга шулап кайтасың инде. Әле йортта атта асрагансыз име? Атны күп асраган, 40 ел асраган. Әле ике генә бетте. Бакчасы каладык инде баштарак. Йортта ярдәмче булды инде, шулаймы? Яхшы инде. Сәл сатып аласы булмады. Усын сатып аласы булмады барында. Артның фольгасы күп инде. Шөкер, өлкәннәр бүген ялгыз түгел. Балалары, онык-оныкчыклары яннарына кайтып, хәл белеп, өйдәге эшләрдә булышып торалар. Кызлары Гөлүсә исә гелдә янәшәләрендә, уллары Илфар да олы ярдәмчеләре. Рәхмәт әтиәнигә, исән-сау булсыннар, исән-сау яшәсеннәр, бергә яшәрбез дип өмергә итеп ышанам. Монда постоянно диярлек инде мин. Инде яз көне кайтам, яз көне bütün бакчага яшелчәләр тотабыз, үрдәкләр, шүбиләр үстерәбез. Без бик бәхетле, Аллага шөкер, әтиәниләребез исән-сау. Без кайтканда үйләребез якты, җылы, шәйләребез ачык. Әни кишер тауга җиләккә йөри әле. Монда бакча тутырып, Викториялар утырта. Әти мишә буена кайтып керми инде. Мишә буена кайтып керми әти. Көмбәдә җиялек. Әтиәниләргә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Тагын алдыга таба да шулай матур итеп яшик бергә. Әтиләр булганда без бик бәхетле. Әйе, Хаҗиевлар бүген үзләрен бик бәхетле әти-әни генә итеп түгел, онык-оныкчыклар сөйгән, аларның чын мәгънәсендә рәхәтен дә күргән әби-бабай итеп тә хис итәләр. 9 оныклары, 11 оныкчыклары бар аларның. Баскан сайын сөйгәнем. Баскан сайын шөкер ана кылам. Biz Allah'ın биргәненә шөкер урын эшләрендә ятмыйбыз бит әле. Йөреп торабыз бит әле. Бабаем да йөреп тора бит әле. Дип сөйнәм. Аннары берсе шалтырата, әле берсе шалтырата, әле берсе шалтырата. Аларга тагы сөйнәм. Әле бер малайыбыз, оныгыбыз Үзбәкстанга барып, беренче урынны алып кайтты, көрәшеп. Аңар җаным күгем белән сөендем инде. Аллага шөкер, бүген көндә бик рәхәттә яшибез. Оныкларым, балаларым бөтенесе исән-сау. Ничә балалар? 9 онык бар, 11 оныкчык бар. Инде минем оныкчыгымда тормышка чыкты. Аллага шөкер. Сөйүнеш. Аларга исәнлек, саулык телим, баскан сайын. Балакайларым исән-сау булыгыз, исән-сау яшәгез, тыныч булыгыз. Безне утка суга сала күрмәгез. Һәр кемгә шулай бәхет. Иләргә кайткач, алар өйгә кайтып тулсалар, минем аяк җиргә тими. Гел мин ошып йөрим. Шундый шатланам мин кеше кайтканны. Шундый куанам мин аларга. Bütün kişiye de исәнлек, саулык бирсен, тыныч тормышлар бирсен, безнең кебек рәхәтләнеп, матур тормышларда яшәсеннәр, озын гомерләр бирсен әйе. Менә безгә шулай озын гомер биргән хәзрәтләр. Алар шулай яшәсен инде матур итеп. Һәр кемгә ихтирам, хөрмәт белән якын итеп дәшүче, күңелләре якты, чиста Раул абый белән Дания Хаҗиевларга кичергән гомерләре, хезмәтләре, игелекле балалары өчен рәхмәт әйтәбез. Диңгез кебек шаулаучы тормыш дулкыннарын иярләп, бер нигә дә карамыйча, мәхәббәтләрен, гаилә ныклыгын саклап, матур итеп яши алар. Шиксез шөкер, Субханалла. Узган атнада Соба спорт комплексында Татарстанның ат казанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла улы Нәбиуллин истәлегенә ачык көрәш турниры үтте.
Соба спорт комплексында булып узган чираттагы көрәш ярышы районыбызда һәр кемгә таныш булган Татарстанның ат казанган төзүчесе көрәшче Фәргать Әгълиулла улы Нәбиуллинның якты истәлегенә багышланган иде. Менә 3 ел рәттән инде ярышлар күп спортчылар катнашында зур бәйрәм төсен алып үткәрелә. Быел да ярышларга Соба, Арча, Азнакай, Казанның авиатөзелеш, Теләче һәм Балык бистәсе районнарыннан 17 яшькә кадәрге 120 спортчы килде. Ярышлар тантаналы рәвештә Фәргать Әгълиулла улының бергә эшләгән хезмәттәшләре, дуслары, туганнары катнашында башланып китте. Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов исә ярышларда катнашучыларга матур көрәш алымнары күрсәтеп, җиңүләргә ирешегез дип теләде. Фәргать Нәбиуллин үз гомерендә матур эшләр эшләп калдырган, гомерен бик тә мәгънәле һәм сокланырлык итеп алып барган шәхес. Безнең кадерлебез Фәргатьнең истәлегенә көрәш турниры оештыручыларга, килгән кунакларга, көрәшкә килгән балаларга бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Безнең Фәргать көрәш белән балачактан шөгыльләнде. Шуңа күрә балалар сездәгән көрәш, матур көрәш булсын сезнең. Шушы келәмнәрдә, сабан туйларда гына көрәшә торган булсын. Җиңүләр телим сезгә. Һәрбер батырның юлы җиңелүдән башланганын белегез. Уңышлар телим сезгә. Хәерле сәгатьтә. Сабалылар бу ярышларга дөрестән дә күңел биреп әзерләнәләр. Иң оста һәм иң булдыра алырдай яшь көрәшчеләрне чакыралар. Фәргать Әгълиуллович дөрестән дә инде ул көрәшнең миянашын фанаты дип әйтергә. Инде менә Фәргать Әгълиуллович исә вакытта да үзе Шытсыда узган ярышларга һәр вакыт килә торган иде. Район үзәгендә узсын ярыш гел, һәр вакытта бер ярышны калдырмыйча килеп көрәш карап шулай китә торган иде. Келәмгә бер артлы көрәшче малайлар чыга. Алар нәкъ менә шушы келәмдә беренче чыныгуларын алалар. Үрчүк хәлдә малайларның күзләре ут шәшә башлый. Бойлар сабасында яшәүче Рәниш Шәвәлиев игезәк уллары белән килгән. Ранил белән Раил беренче сыйныфта укыйлар. Алар менә бүгеннән көрәш келәменә керәләр. Әлбәттә, без җиңәбез дип килгәннәр. Җиңәбез, без килдек. Собага киләбез, без инде елдагын собалар чакырганда килергә тырышабыз. Монда инде без бит инде җирак торабыз. Каманың тиягы дип атала инде безнең яклар. Безнең шуның өчен теге без үзебезнең кухняда гына көрәшәбез. Теге үзебезнең якын тирә-як ниләр, Баулы, Әлмәт, Актаныш и шул ук вакытта күрәсе килә инде Казан ягындагы районнардагы көрәш, потому что монда көрәш бит инде өстен, көчле, көрәш белән шөгыльләнүчеләр күп. Шуңа без бик теләп киләбез. Сабалар үзләре дә без чакырганда бер качанда отказ биргәннәре юк. Бер көн алдан килеп, шулай иттереп үлчәнеп, шулай ярышларга киләләр сабалар. Татарча көрәш халкыбызны дөньяга танытыр өчендә, кемлегебезне күрсәтер өчендә, дөньяның төрле почмакларында сибелеп яшәүче татарларыбызны берләштерү өчендә хезмәт итә. Әнә шуңа күрә дә һәр кайда көрәш секцияләре эшли, ярышлар, чемпионатлар уза. Яшьтән үк келәмдә көрәшүче малайлар нык булып, тормышка яраклы булып үсәләр. Без чакыруны алып килдек. Сабалар һәр вакыттагы җылы итеп каршы алалар. Чакырулар өчен бик зур рәхмәт. Biz теге бу сабаякларны теләп киләбез. Монда бик күренекле кешеләр чыккан. Шуларның истәлегенә күп ярышлар үтә. Шул ярышларга бу Сабаның район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде. Алар олылап шулай итеп ярышлар үткәргәнгә без бик шатланып киләбез инде бу ярышларга. Инде нәтиҗәләргә килсәк, көрәш җиңүләр һәм җиңелүләр белән барды. Шунысы куанычлы, һәр малай көрәшкә өмет белән килә. Яшь көрәшчеләр безгә шыдамлык, җиңүләргә омтылуда үҗәтлек хас. Өмет бер кашан да бетми инде, ул теге килгәч җиңәсе килә бит инде һәрбер кешенең. Ә өметләр һәр чак аклансын иде. Борчыган сорау проблемалар булса, алар турында Саба дулкыннары телевидениесенә мөрәҗәгать итә аласыз. Одна информацион программасында аларны бергәләп хәл итәргә тырышырбыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә Одна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә, ә мин сезне җырлы бүләк студиясында көтеп калам.